турында әле һаман сөйләшәләр. Бу атнада президент Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына еллык юлламасын укыды. Яңа чакырылыш өчен бу беренче юллама. Уздыру урыны чакырылучылар саны искечә булса да, зур концертлар залы 700-дән артык кеше иштәлеге ягыннан чыгыш бөтенләй үзгә иде. Беренчедән ул иң халыкчан һәм социаль юллама булды. Кайсы мәсьәләгә кагылса да, президент үзәккә кеше һәм аның ихтыяҗларын куйды һәм хакимият органнарының эш күрсәткече итеп халык ышанычын күрсәтте. Республикада барган үзгәрешләргә кеше тормышының яхшыруы аша гына уңай бәйрә биреп булуын ассызыклады. Кешенең үзәктә икәнен залга кунак итеп чакырылучылардан белеп була иде. Монда WorldSkills, Олимпиада җиңүчеләре, үз эше белән шөгыльләнүчеләр, гаиләләре белән фермерлар. Аларга бастырып рәхмәт әйтте Рөстәм Миңнеханов. Президент республика киләчәгенең тарихтан аерылгысыз икәнен дә күрсәтте. Ул ТАССР юбилеен уздыруга зур игътибар сорады. 100 еллык турында сөйләгәндә тарихи декларацияның ролен атады. Важным событием, определившим развитие современного Татарстана, стало принятие в 1990 году Декларации о государственном суверенитете республики. Бик мөһим әйбер, бу юллама иң татарчасында иде. Аны укыганда президент 7 тапкыр туган телгә күчте. Күчте генә түгел, ул аны татарча башлады да. Анда яңгыраган иң милли фикерләрне Фәйрүзә Мәҗитова анализлады. Хөрмәтле депутатлар, кадерле ватандашлар. Татарстан тотрыклы рәвештә үсүен дәвам итә. Икътисад һәм социаль өлкәдә уңай тенденциялар күзәтелә. Рөстәм Миңнеханов сүзен әнә шулай чын татарча башлады. Республика казанышларының ныклы нигезе булып, милләтара, конфессиялы тынычлык һәм гражданлык татулыгы, халкыбызның бай тарихи, мәдәни һәм рухи мирасы тора. Бу юлламаны соңра газетләр иң милли чыгыш дип атады. Анда милли мәгариф, мәдәниятне үз аңны үстерү өлкәсендә эшләнгән һәм алда торган эш төгәл билгеләнгән иде. Шуларның саулысы ТАССРның юбилее уңаеннан милли мирасны саклау турында. Композитор Җәүдәт Фәйзинең, күрлекле татар язучысы һәм драматург Нақый Исәнбәтнең һәм татар профессиональ музыкасына нигез салучы Салих Сайдашевның юбилейлары билгеләп үтеләчәк. Бу юбилейларга әзерлек башланган инде. Мәдәният министрлыгында чаралар исемлеге бар. Февральдә Нақый Исәнбәт кичәсе. Җәүдәт Фәйзи җырларыннан торган зур концерт уздыру уе бар. Планнар тормышка аша тора. Әйтик, узган ел Шиһабетдин Мәрҗани елында Казанда бөек мәгърифәтчегә һәйкәл куелды. Аны ачарга президент үзе килгән иде. Безнең бөек татар халкының улы Шиһабетдин Мәрҗанигә һәйкәл ачу зур тантана. Эшләгез сез иң мөкаддәс нәрсә эш. Эш агачы һәрвакыт бик юмарт китерер җимеш. Президент Тукай шигыренә мөрәҗәгать итте. Гадиенә түгел, алга барга өнди торганына. Гомумән, узган ел Тукай исеме мәңгеләштерелде. Казан аэропорты аның исемен йөртәчәк. Моның өчен оештыру комитеты төзелгән. Аның беренче утырышы октябрьдә булырга тиеш. Шунда эш гамәлләр исемлеге билгеләнә. Тукай телен киләчәктә өйрәнү өчен уңай шартлар кирәклеген дә ассызыклап әйтте президент. Яңа башлангыч төзелеп ятучы күп телле мәктәпләргә аерым игътибар. Важным проектом стала инициатива Ментимир Шәймиева по созданию сети полилингвальных образовательных комплексов. Киләсе уку елына Казандагы беренче комплекс ишекләрен ачарга тиеш. Андыйлар 6 булачак. Башкалада 2, Әлмәт, Чаллы, Алабуга, Түбән Камада. Бүген 165нче мәктәпкә терәп диярлек янкырма төзелеп ята. 4 катлы бина булачак. Эчендә әлбәттә балалар өчен бөтен спорт җиһазлары да була, бассейн, зур акт заллары. Уку һәм укыту үрнәген Рөстәм Миңнеханов залдан күрсәтә. Бердәм дәүләт имтиханнарында 4 фәннән 399 балл җыючы Рамил Бахауиев махсус кунак. Ул Казанның 2нче татар гимназиясен тәмамлый. Барлык фәннәрне татарча укый. Туган телдә белем алу кирсенчә ярдәм итә. Чөнки ул карашыңны киңәйтә беренчедән. Республика күләмендә дә андый белем йорты бар. Ул Актанышның сәләтле балалар өчен гуманитар гимназиясе. Монда милләткә хезмәт итүче шәхесләр әзерләүдә нинди генә ысулларны кулланмыйлар. Кыңгырау урынына тәфтилләү көе яңгырый. Ашханәдә милли ризык әзерләргә өйрәтәләр. Туган тел ул әни теле. Аңа мәхәббәт тә әни сөте белән керә. Рөстәм Миңнеханов моны аерым ачык әйтте. Хатын-кыз һәр ир-ат өчен дөнья яме, гаиләнең терәге һәм якты чыганагы. Туган телебезне юкка гына ана теле дип әйтмиләр. Без барыбыз да бишек җырлары тыңлап үскән. Бу
һәрчак шулай булсын иде. Бишек җырларын хәзер яңа радиодан да тыңлап булачак. Казанда Китап радиосы сөйли башлый. 98-дә 6 дулкынында классик музыка, спектакльләр, татарча әсәрләр трансляцияләнә. Димәк, татар язучыларының аудиториясе тагын да арта дигән сүз. Моңа кадәр Татарстан китап нәшрияты үз проектын башлаган иде. Алар аудио китаплар яздыра, исемлектә татар классиклары. Ишекләр яман хәбәр китерүчеләр тарткан шикелле шылтырыйлар иде. Юкка гына президент үз юлламасында телгә мәхәббәт тәрбияләүдә шагыйрь прозаикларга зур ышаныч белдермәде. Мы ждем от деятелей культуры ярких произведений и работ. Бу көннәрдә Татарстан язучылар берлеге 85 яшен дә билгеләп үтте. Юбилей президент куйган бурычлар турында да уйлар чак. Батып барган татар телен коткару өстендә эшләячәкбез. Әгәр дә без дә эшләмәсәк, язучы да эшләмәсә, кемгә кирәк ул тел? Исәнмесез, кадерле дуслар. Тел шул халыкка гына кирәк. Аны өйрәтер өчен республикада яңа бер адым эшләнде. Россиянең 50 тел белүчесе Дмитрий Петров бу атнада телевизор караучыларны татарчага өйрәтә башлады. Я буду рассказывать, как избегать русского акцента в татарском языке. Яратан, да, такое. Более задний звук. Настоящий татарин русского точно опознает вот по этому звуку А. Бу Татарстан президенты матбугат хезмәте җитәкчесе Эдуард Хайруллин тәкъдиме. Ул тапшыруның продюсеры да. Аның бу проектын Рөстәм Миңнеханов хуплаган. Я Шахар Малай, то есть я в городе родился, и татарский как-то мне вот до сих пор не было случая, чтобы я его почувствовал, ну, с теми преподавателями, которые были. И тогда я подумал, что, может быть, нам выйти за рамки этой системы. Дмитрий Петров ипи тозлык булса да татарча сөйләшә башлау өчен 24 дәрес җитә ди. Без булдырабыз. Туры килүен әйт. Бу тапшыру милли юлламадан соң икенче көнне үк эфирга чыкты. Милләткә, телгә игътибарны арттыру турында президент чыгышын татар җәмәгатьчелеге сөенеп кабул итте. Бу Россия кая бара дип борчылып торганда, иң алдынгы республиканың менә шулай телләрне, мәдәниятләрне, милләтләрне саклау планын игълан итүе ул өметне уята. Ана телендә киләчәк буыннарга да сөйләшер язсын дигән фикер яңгырады. Шуңа күрә инде минем өчен бик әһәмиятле юллана булды. Татар телен саклау, билингваль мәктәпләрне үстерү һәм безнең культураны саклап, киләчәк буыннарга тапшыру безнең инде төп мәсьәләбез, без аны да аңладык. Бу атна нәрсәне күрсәтте? Республика җитәкчелеге дәрәҗәсендә туган телне саклауга игътибар зурдан. Моның өчен барлык чаралар шул исәптән өр-яңалары да кулланыла. Димәк, хәзер эш милләтнең үзеннән тора. Яңа мөмкинлекләрне эләктереп аласымы, әллә һавадагы торнага өметләнеп, нидер көтеп яшисеме? Фәйрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.